Assalamu alaikum, muhterem millettəşlərimiz, siz Tatarlar tapşırığını qarıysınız. Bugünkü шығарылышта biz sizin itibarınızga uzgan atnada programımızda çıkan sahifelerini qabatlab көрсәтербез. Studiyada min İnsaf Abdullah. Үзенең юбилей күргәзмәсендә орын алган барлык картиналарын ул музейларга бүләк итеп тапшырды. Сүз күренекле рәссам, Россия һәм Татарстан Республикасының рәссамнар берлеге агзасы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, үз эшенең чын остасы Мадияр Хаҗиев турында. Иҗатында милләтебезнең тирән моңын чагылдыра алган рәссам ул. Шәхесләр сәхифәсендә Мадияр Хаҗиев. Milli бизәкләр татарның тирән тамырлары. Мадияр Хаҗиев картиналарына карагач күңелләрне эчкәрә. Һәр кемгә якын булган авыл темасы, гади кешеләр беренче планда. Дөресен әйткәндә, минем бөтен рәсемнәрем бала чактан килә. Табигать чагында үскән балалар инде безгә. Шул табигатьтә үскәндә бөтенсен күреп үскәнмен икән. Үземә шуларны күзәтеп, карап, үземә салып барган менә шул. Анда авыл кешеләре, апалар, абыйлар, кешеләр, табигать күренешләре бөтен сеңеп калган. Менә шул магатлар үткәч әкренләп һәрберсе чыгып бара шуларны ясыйм. Күп хатын-кыз образлары ясыйм. Хатын-кызларны яратам башларга образлар алар. Алар иң матур кешеләр бу дөньяда. Бөтен нәрсә эшләгәнебез хатын-кызлар өчен. Алар өчен, аларның матурлыгын, алар серле, ничектер ул серлелекне күрсәтсе килә, матурлыкны күрсәтсе килә. Сикемле тартып торалар үзләренә. Хезмәтләрендә яшь кызлар гына түгел, ак яулыклы әбиләр, авыл апаларының матурлыгы сурәтләнгән. Һәр картинасыннан дөньяны бизәүче гүзәл затларга олы ихтирам беркелә. Тынгысыз, гаҗәеп эш сөючән рәссам ул Мадияр ага. Тик торганы юк, ул гел эштә, гел хәрәкәттә. Гомер буе иде торганы булмады инде. Без гел рәссамнар гел саханада. Иртән кичкә хәтле мин игә дөресен җыкларга гына кайтам. Безгә бәйрәмнәр дә юк, бернинди бәйрәм, бер яңа ел да юк. Без иртүк торып чыгып китәбез саханага. Шулай эшләмәсәң иҗат бармый. Мадияр Хаҗиев тумышы белән Саба районы Кремле авылыннан. Кичкенәдән буяулар дөньясына гашыйк. Казан Казан училищесын битергәч, 75 елда мине җибәрделәр Чаллыга, беренче сынлы сәнгать мәктәбенә, балалар сынлы сәнгать мәктәбенә. Менә шул 75-76 елдан бирле мин шунда 40 ел укыттым, балаларны укыттым. Балалар рәссамнар, кеше рәссамнар хәзерләдем. Шуңа күрә минем укучылар менә 16 елда гына 40 ел эшләгәч киттем аннан. Үзебезнең союзда ачтым аннары инде өлкәннәр өчен студия бер ачтым. Һәр өлкәннәр белән эшлим. Иҗат кешеләренә хас булганча, эштән чын мәгънәсендә ләззәт, тәм табып яши. Менә мин рәсем ясаганда иң кызыгы миңа шул. Менә ясыйм картинаны, шундый бер ниндер икенче бер ничектер галәмдә ачып биргән шикелле син рәсем ясаганда шундый бер ни килә. Ничектер аны ясыйсың, шундый зур бер үзеңә хисләр аласың ясаганда. Кичерешләр шундый кичерәсең. Син икенче тормыштар шикелле. Миңа менә шунысы кызык. Аннары мин ясап битердем, миңа бер картинага карарга кызык түгел. Мин гел әйтеп кайгатайды, ул дөрес түгелдер инде. Теге наркоманнар шикелле дип, мин картинасы ясамыйча тора алмыйм уже дип. Наркоман булдым дип. Шундый рахмат да инде. Зур форматта булса, uzarак ясарга туры килә. Кай бер эшләр шамый. Ясыйсың да алып куясың, бармый. Анасың бер каяда бер айдан соң күрәсең дә тагы яңадан эшлисең ала. Шулай итеп, мин эшләгәндә беренче эшне алып барам. Берсе кибә тора, икенчесен эшли торам, теге тукталып тормаска инде. Гомер буе үз милләтенә тугры булып, яратып хезмәт итә. Үзенең туган авылында һәм Шәмәрдән бистәсендә галереялар ачкан. Татарстан Республикасының һәр районында, бәлки һәр авылында да мондай сәнгать учаклары булырга тиеш ди рәссам. Татар
ничек дип әйтәм инде, әзрәк моңсу халык инде. Без моңлы халык, моңсуырак халык. Минем эшләрдә дә күренә ул. Бездә иче тулы моң, бездә утыра. Әзрәк каян килә тору белмим, ул гомер буе шулай булгандырмы, или бу 500 ел эчендә шулай булганбыздырмы? Ну шул моң белән без яшибез. Шул моң белән, шул моң безне тота. Без башка халыкка шуның белән аерылабыз. Біз бик тәртипле, эшчән, бик каты эшчән эшлибез, бик каты шуның белән торабыз инде. Мин үз халкымны бик яратам. Бик яратам. Менә кая гына булмадык, без кайда гына булмадык, төрле илләрдә йөрдек. Безнең җирдә тар, бөтен җирдә аларны яраталар, мактыйлар. Мин бик горур үз халкым белән, шуңа күрә мин үз халкымны күрсәтәм. Менә бу күргәзмәне дә шуңа күрә бүләк итәм. 82 кеше алып килдем. Бүләк итеп калдырам. Бу күргәзмә бүләк атала. 40 менә бу галереяга, Хазина галереясына 42-сен Болгар музеена бирәм. Чөнки анда безнең инде икенче үзәккә әйләнеп бара, культура үзәгенә. Анда туристлар килә, шуңа күрә мин булырга тиеш татар темалар, татар рәссамнарның эшләре анда күрергә тиешләр, нинди без булган татарлар. Мадияр ага милләтебезнең тарихын, моңын тирән сиземләүче шәхес. Бездә татарда бик зур фольклор, ул Галия банулар, ул Тахир Зөкәрәләр, ул Юсуф Зөләйхалар, бик күп бит инде. Менә шушы образларга мин иҗатымда инде гел әйләнеп кайттым. Вакыт ул бала чакна безнең килгән. Менә бу минем артта торган картина, трипчик таланы 3 картинадан тора. Бер темага 3 картина. Тахир Зөкәрә дип атала. Иҗатта шикләр юк диләр. Рассам Мадияр Хаҗиев бу сүзләрне үзенең күргәзмәсе белән исбатлады. Аның менә шушы картиналары Шамаил техникасын хәтерләтә. Менә шундый искиткеч, күз явын алырлык әсәрләр килеп чыккан. Ялтыравыклы техникада ясалган картиналар беркемне дә битараф калдырмады. Именно безнең күңелгә тия торган рәсемнәре шул хәтле настроение күтәрә торган, шундый кыяшлы, бик күп сары краскалары бар. Тиз генә күңел күтәрелеп алды. Аның иҗатын өйрәнеп бетерә алмыйм, чөнки ул күләмле, ул хисләргә тирән һәм бай, һәм ул һәр вакыт бу рәссам үзенең яңа ачышлары белән гаҗәпләндерә безне. Мадияр Шәрип улы Хаҗиев хатын-кыз образына дан җырлаучы рәссам. Татар хатын-кызлары исемле аерым картиналар сериясе дә бар. Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Ул Оренбург өлкәсе Пономаревка районының Дүсмәт авылында яши. Шунда ук 40 елдан артык гомерен балалар укытуга багышлаган. Бөек Ватан сугышында Кырымны азат итүдә катнашкан. Бүген Хәтер мәңгелек сәхифәсендә Лотфулла Сәйфуллин. İkisi tünne Kırım'a Keştinski pralif aşağı desant bulup düştük. 150 türlü karabiller, kaçırlar. Mene şu hatlı kup san bulgan eken ay. No, kelip tıgıya çığı bilen tıka yarıyı. No, yatırak, no, kaçırdan sekirip kıran şabizi, no, kırgağı kelip toktayal mı bitindi? Şundan, ne, tıka yar çık düşkanlar biz, yarga yatatırabız. Bik kup kaçırları da yoğaldılar. Керчь ярым утравы өчен сугыша. Белоруссияны азат итәр өчен Багратион операциясында катнаша. Яраланып, култык таякларына таянып, туган авылына кайта. Сугыш хатирәләре яңара. Элтенген дигән авыл ансы тигендә бит без Маяк дигән авылны алдык, яулап. Аннан тагы 2-3 авылны алдык. Шулай итеп, шул көнне Немислер bizge ne 10 mertebe atak ettiler. No alamadılar. Bizni yonadan kup düşürmekçileri dengizge. Hep pralifka. Buldur almadılar. Ветеранның күп салны медаль орденнары арасында иң кадерлесе за отвагу. Ул аны 1943 елны Кырымны азат итү өчен ала. Kırım'da 75 gün soğuştum.
75 күн соғышқа қатнаштым. Шуннан шундай бір неде наступление вақытында менің бұтымның түбінен пуля өтті, ранен болдым. Бу жерләргә Лутфулла Сайфуллинга 70 елдан сын яңадан кайтырга насыйп була. Ул үзенең 90 яшьлек юбилеен Крымда үткәрә. Санаторийда ветеранның юбилей кичәсен зурлап оештыралар. Милләттәшебез сугышкан җирләрне яңадан күз алдый. Кеше яшеннән ул укытучы булырга тели. Хыялы тормышка аша. 45 елны педучилищеге бардым. Желтыйда бетердім педучилище. Аннан соңғы елларда заочно бетердім. Учительский институт был Русланда. Аннан педагогический институт бетердім дейді. Оренбургда. И 46 ел оқытушы болып эшләдем. Шуның 32 елы мәктәп директоры болып эшләдем. Бөек Ватан сугышына бу җирлектән барлыгы 136 кеше китә. Бу көнне яу кырында һәлак булган 68 сугышчының исеме һәйкәлгә язылды. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Туган көне уңайыннан каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең очраклы рәвештә сакланып калган нибары 5 секундлык кадрларны эфирда күрсәткәндә титрдагы бер фамилия игътибарны җәлеп итте дип җиткерә Рөстәм Нәбиуллин. ТСР Югары Советы сессиясында чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем ул? Бүген без ТСРга 100 ел сәхифәсендә шул сорауга җавап бирербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Халкыбызның яшәешен, республика үсешенең төрле этапларын чагылдырган кино хроника кадрларын карап, үзеңә кирәкле темаларны барлап, өйрәнеп куюың була. Шул кадрлар тагын ниндидер мәсьәлә алдына китереп куя. Күрнекле герой шагыйрь Муса Җәлилнең очраклы рәвештә генә сакланып калган 5 секундлык сюжетын күрсәткәндә бер титр игътибарны җәлеп итте. ТСР Югары Советы сессиясендә чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем ул? Кызыксына башладым. Татар энциклопедиясендә шактый мәгълүмат бирелгән. Шәрәфиев Сәйит Минһаҗ улы Вятка губернасы Алабуга өязенең Псәй авылында 1906 елның гыйнварында туган. 1975 елның гыйнварында вафат булган. Искә төшерик. Бу төбәктә 1918 елның җәендә көзендә гражданнар сугышының кызган чагы. Ondan соң 1919 елның язында Колчак гаскәрләре республиканың көнчыгыш, көньяк-көнчыгыш өязләрен басып алалар. Бар тик 1919 елның июнендә генә бу төбәк Колчак гаскәрләреннән азат ителә. Это было начало разгрома колчаковских орд, которые вышли на реку Вятка, стремясь продолжить свое наступление на Волгу. Но им был путь прегражден. Инде сугыш ялларыннан соң еркінләп сулыш алып яшәргә генә җыенган халыкка моңа кадәр күрелмәгән корылык, ачлык газапларын кичерергә туры килә. Менә шундый вакыйгаларны күргән Шәрәфиевләр гаиләсенә дә җиңелләрдән булмагандыр. Әнисе Фатыма, әтисе Минһаҗ тәрбиясендә акыллы, сабыр холыклы Сәйит менә шушы вакыйгаларның барсында күңеленә сеңдереп үскәндер. Белем алып, һөнәргә өйрәнү максатыннан Сәйит Алабуга
педтехникумна укырга керә. Ләкин тормыш авырлыгы, ярлылык укуын туктатып эшкә күчәргә мәҗбүр була. Башта Псәй авылы советы секретаре булып эшли. Аннан төрле районнарда финанс буенча шактый тәҗрибә туплап өлгерә. 1936 елда Теләнче Томак Ворошилов районы башкарма комитеты рәисе була. Ә инде 1937 елда СССР Югары Советына депутат итеп сайлана. Шул ук елны ТСРның финанс комиссары итеп билгеләнә һәм бу хезмәтне ул 1942 елга кадәр дәвам итә. 1950 елга кадәр халык комиссарлары советы рәисе була. Бөек Ватан сугышы елларында республика алдында торган катлаулы бурычларны тормышка ашыруны оештыручы хөкүмәт эшлекләреннән берсе. Ул 2 тапкыр Ленин ордены, Хезмәт Кызыл байрагы ордены, почет белгесе орденнары белән бүләкләнгән. Впереди суровые испытания. Татарский народ, как батыр, встанет в один строй со всеми народами-братьями. Елның июнь айында ТСР халык комиссарлары каршында эвакуация буенча совет оештырыла. 1941 елның октябрь айында Казан оборона комитеты төзелә. 1941 елның ноябреннән 1942 елның язына кадәр көнне төнгә ялгап ару-талуны белмичә Казанны саклау корылмалары төзелә. 1942 елның июнь айында Казанда Урта Идел һәм Кама буе ресурсларын оборона ихтыяҗлары өчен туплау буенча комиссия төзелә. 1943 елның июлендә Татарстанның Шүгер һәм Баулы районнарында беренче промышленность дәрәҗәсендә нефть чыгара башлау бурычы куела. Республика халык хуҗалыгының барлык тармакларын хәрби җайга үзгәртеп кыргач, Татарстан фронтны сугыш кирәк-яраклары, кораллар белән тәэмин итүче ире арсеналларның берсенә әверелде. Тыл һәм фронтның какшамас бердәмлегенә ирешү өчен кулачлы эшләр башкарыла. Только в первые месяцы войны в Казань, Чистополь и в другие районы прибыло оборудование 70 заводов и фабрик, около 300 тысяч беженцев. Экономика Татарстана преобразилась, из мирного превратилась в военное. Татарстан стал центром приборостроительной, химической и авиационной промышленности. Бу урында пауза ясыйм. Сәбәбе сугыш елларында тылда бөтен яшәешне үзенә буйсындырган, бөтенесе фронт өчен, бөтенесе җиңү өчен дигән лозунгның мәгънәсен бүгенге көндә, бүгенге заманда, бүгенге буынга нинди сүзләр белән әйтсәң дә төшенерлек булмас, аңларлык булмас. Бар тик менә сугыш елларында бөтен авырлыкны, бөтен газапларны үз җилкәләренә күтәреп, алга куелган бурычларны башкарып чыккан өлкән буын
тетрәнеп, искә төшереп, ничек кирәү шулай аңлый алыр. Ул 20-нче гасырның иң оста көрәшчеләренең берсе. Татар көрәшенең аксакалы. Бүген көрәшчеләр сәхифәсендә легенда. Кем ул? Карыйк, белик. Аңа өйрәнәсе юк, көчең җитсә көрәшәсең. Татар көрәшендә көчле булу кирәк. Раббани Гайфуллин. Менә шундый гади генә кагыйдә. Раббани Гайфуллин татар көрәшенә үз исеме һәм яхшы үрнәге белән кергән шәхес. Исеме дигәннән татар көрәше дөньясында ул Раббани Гайфуллин буларак танылса да, чын фамилиясе Шәрипов. Моның үз тарихы бар. Яше җиткәч солдатка алынырга тиеш була. Аны чакырмыйлар, хәрби комиссариатка үзе бара. Шул чакта бер документы да булмавы ачыклана. Бер загыска кирип справка чыгал диделәр. Киргәнем, син Шәрипов түгел, Гайфуллин дип миңа справка жаздылар да бирделәр. Мин Гайфуллин булып киттем армияга, кайттым Гайфуллин булып. Укыдым тымышыда Гайфуллин булып, көрәштем Гайфуллин булып. Жаңадан ничектер загыска кирип справка алырга куштылар. Син Гайфуллин түгел, Шәрипов дип бирделәр менә жаңадан. Менә ничек бутадылар мине. Ну инде ул Шәрипов әткәй, Гайфулла бабай, икесе дә дөрес инде аның фамилияның. Раббани Гайфулла улы Шәрипов 1935 елның 8 октябрында Минзәлә районы Иске Абдул авылында туа. Чаллыдагы 8 училищеда шофер һөнәрен үзләштерә. Милли көрәш буенча 4 мәртәбә Татарстан, 3 тапкыр Россия чемпионы, 3 тапкыр Муса Җәлил турнирын ота. Күп тапкырлар Минзәлә, Чаллы, Тукай, Мөслим, Актаныш районнары, Казанның Идел буе һәм Бауман районы сабантуйларының баш батыры, Татарстанның ат казанган спорт остасы. Алып гәүдәле, андагы егәргә әле бүген дә күпләр шакката. Казанда моннан 46 ел элек узган Россия беренчелегендәге чыгышын Фәрит Шәйхетдинов та тамаша кыла. Ал көндәшләрен зак тотмады, барсында күтәреп алды да, аркаларына салды да барды менә һәрбер көндәшен. Дани Галиев та ул инде шул елны 6 или 8 килограмм весен куып, Раббани абый белән көрәшмәс өчен 90 килода көрәшкән булган. Раббани абый шунда микрофон әйтте, мин инде менә усаңа тагы көрәшәм дигәч, Дани Галиев әйтә, башка 6-8 кило вес куып йөрмим инде, авыр үлчәүгә күчәм дип әйтеп куйды. Ул да Раббани абыйның көрәшен хөрмәт итеп, аның как көрәшче дахи булуын испатлау дип әйтәсем килә. 8 балалы гаиләдә 5-нчесе Раббани абый. Бик яшьли ятим кала. Олы абыйсы Габделнур гаиләсендә тәрбияләнеп үсә. Ябык идем. Үсә төшкәч хәлләндем бераз ди ул. Инде 12-13 яшендә атлар көтә башлый. Көрәшкә килгәндә чын-чынлап бу спорт төренә 22 яшендә керешә. 1957 елда Шураш авылында батыр кала. Аның көрәшкәндәге осталыгына күпләр шакката. 1959 елда район көрәшчеләре аны Казанга алалар. Үзәк ял паркындагы яшел чирәмле түгәрәктә данлыклы көрәшче Әхәт Закиров белән туры киләләр. Икенче урын ала. Арча батырына ул чакта велосипед, Раббани абыйга 26 кило авырлыктагы шуйын аюсыны бүләк итәләр. Ул аю бек шәп булды ул. Биргән әйберләрнең берсе дә юк хәзер. Хәзер истәлек тора ара кап нитебендә, гараж башында. Кайчан биргән
Тренер деген әйберне белмәдек тә, төп мәйдан Сабан туйды. Башка көрәшчеләргә карап үстек. Шөгыльләндем дип әйтеп тә булмый. Шул гер күтәрдем инде ди ул. Югыйсә аны Николай Маряшичев үзе классик көрәшкә чакыра. Мин синнән дөнья чемпионы ясыйм ди. Ләкин тәкъдимне кабул итми. Үкенмим ди. Авыр 100 килограммнан югары үлчәүдә көрәшүче буларак таныла ул. 1969-1974 елларда район Сабан туйларында 30 тапкыр көрәшеп, 25 тапкыр мәйдан тота. Зур көрәштән 50 яшендә Тукай районы Сабан туйында баш батыр булып калгач китә. Кешең җиттем инде, көрәшәсең шул. Аңар үрәнәсе юк. Кешең җитә икән, отасың. Кешең җитми икән, оттырасың. Менә шул татар көрәше, аның бер ниге дә юк. Көрәш мәйданында гына түгел, тормышта да көчле зат. Авылында аны бик яхшы шофер буларак беләләр. 46 ел стаж белән пенсияга чыга. Аннан әле тагын 15 ел эшли. Шул үзе йөрткән ГАЗ-53 машинасын Раббани Гайфуллинга 60 яшенә бүләк итеп бирәләр. Бүген ул аның ишек алдында тора. Көрәш аларның канында улы Ришат Шәрипов та Татарстан чемпионы. 4 оныгы бар, шуларның 3-се малай. Алар да татар көрәше белән шөгыльләнә. Тарих дәвам итә. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруы һәр вакыт сәяхәттә. Алда безне әле тагы күп очрашулар һәм шәхесләр көтә. Исән имин булырга язсын. Сау булыгыз.